Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар информ мәгълүмат агентлыгы. Шул иң башта әйтеп китсәң, синең фикереңчә мәктәпләрдә тел мәҗбүри укытылырга тиешме? Һәм мәҗбүри укытылмаса, ул нәрсәгә китәргә мөмкин? Мәктәпләрдә тел мәҗбүри укытылырга тиеш. Россия Конституциясы нигезендә, шулай дип әйтик инде башта, ул яктан башлап җибәрик. Россия Федерациясы составында республикалар, өлкәләр бар име, һәм республикаларның үзләренең конституциясы һәм үзләренең закон чыгару органнары бар, үзләренең законнар комплексы бар. Татарстан Республикасының конституциясы нигезендә Татарстанда ике дәүләт теле, рус һәм татар телләре. Һәм менә шушы маддәгә нигезләнеп, рус һәм татар телләре Татарстан Республикасында тигез алып барылырга тиеш. Һәм Татарстанның төп законының шушы маддәсе Татарстанның дәүләт телләре һәм Татарстан халыклары телләре турындагы законда да чагылыш тапкан. Әлеге законның 9-нчы маддәсендә Татарстанның белем бирү учрежденияларында татар һәм рус телләре тигез күләмдә укытыла диелгән. Һәм инде дә килеп Татарстан Республикасының мәгариф турындагы законы бар. Әлеге закон нигезендә 8-нче маддә белем бирү оешмаларында рус һәм татар телләре тигез күләмдә укытыла. Һәм бездә менә шушы әйбер бара иде инде мәктәпләрдә. Әйтик, мәсәлән, 12 дәрес рус теле, 12 дәрес татар теле, 9 дәрес рус әдәбияты, 9 дәрес татар әдәбияты. Моның мәсәлән, ничек дә икенче ягыннан мөстәкыйль яктан да, мәсәлән, әхлакый яктан да кешеләрнең телләрен белү ягыннан алсак кирәкме ки, дәүләт телен тигез күләмдә? Мин бүген гомумән әхлакый ягына карамас идем. Эмоциялардан читтә булырга кирәк безгә бүген. Чөнки татар теленә каршы булган кешеләр, алар Татарстан Конституциясына төкерәбез дип әйтәләр. Бу кичәгенәк республикабызның танылган бер интернет газетасында булган конференциядан чыгып әйтәм моны. Мин сезнең Конституциягызга төкерәм дигән. Андагы рус телле ата-аналар комитетындагы безнең республикабыздагы күренекле рус мәдәниятен пропагандаларга тиешле бер кеше шулай дип әйткән. Республиканың үз законнары, республиканың үзенең төп законы дип әйтергә, ул Россия Федерациясының төп законы белән каршылыкка керми. Үзен гражданин дип санаган, үзен законнарга буйсына торган шәхес итеп санаган кеше бу сүзләрне әйтергә хаклымы? Миңа калса хаклы түгел. Әгәр инде сезнең сорауга җавап бирергә кирәк икән, эмоциональ яктан караганда, һәрбер татар кешесе үзенең туган телен белергә тиеш. Һәрбер чуаш кешесе үзенең туган телен белергә тиеш. Һәрбер марий, якут, бурят, кореялы, кем генә булмасын, алар үз туган телләрен белергә тиеш. Татарстан Республикасында яшәсәләр дә дип әйтик инде, дөньяның кайсы гына почмагында яшәмәсеннәр. Шул ук татар кешесе дә. Барнаулда яшиме ул, Новосибирскида яшиме ул, Мари илендә яшиме ул, Чувашстанда яшиме ул, ул үзенең туган телен белергә тиеш. Һәм Россия Федерациясының Конституциясы, Россия Федерациясының мәгариф турындагы законы аңа үзенең туган телен өйрәтүдә каршылык тудырмыйлар. Россия Федерациясының мәгариф турындагы законында 14-нче маддә ялгышмасам, ялгышырга мөмкин бит. Анда әйтелгән, һәрбер кеше үзенең туган телен өйрәнергә хукуклы дигән. Ләкин шул ук вакытта булай дип тә әйтелгән, әгәр мәктәп администрациясе аңа бу мөмкинлекне бирә ала икән дип. Әйтик, мәсәлән, шул ук Новосибирскида яшәгән татар кешесе үзенең мәктәбенә бара, ул анда гариза яза ала. Миңа туган телемне өйрәтүегезне сорыйм дип. Әгәр мәктәп татар теле укытучысы табала икән, мәктәп аңа туган телен өйрәтүне оештыра. Әгәр табалмый икән, оештыра алмый. Шушы ук Яшкар-Олада Путинның әйткән сүзен мин ничек итеп аңлыйм? Татарстанда дәүләт телләре татар теле белән рус теле.
Башкортстанда дәүләт телләре башкорт теле белән урыс теле. Чувашиядә дәүләт телләре чуваш теле белән урыс теле. Ул республикаларның үз кануннарына нигезләнеп, әлеге телләр аларның кануннарында ничек күрсәтелгән булса, шулай өйрәтелергә тиеш. Әмма дә ләкин, шушы республикада яшәгән кешеләр, башка милләт вәкилләре, алар булырга мөмкин. Чувашлар, алар булырга мөмкин. Марилар, әйтик, мәсәлән, мин Башкортстанны алайм инде, Татарстаннан китеп, татарлар, ингушлар, мәсәлән, берничә генә кеше яшәргә мөмкиннәр алар, әйеме? Удмуртлар, алар шушы республикада дәүләт телләреннән башка үз туган телләрен укуга хукук алалар. Һәм аларның сорауларына карап, аларның таләпләреннән чыгып, андагы мәктәпләр шушы телдә укытуны оештырырга тиеш. Безнең республикада бит шулай өйрәнәләр иде инде телләрне. Әйтик, мәсәлән, Норлат районында чувашлар күпләп яши безнең, әйеме? Шүпрәле районында чувашлар безнең яши. Тәтеш районында яши. Алар бит мәктәпләрендә укыту аларның үз телләрендә чуваш телендә алып барыла. Шул ук вакытта аларга рус теле дәресләре дә керә, ансы инде һичшиксез инде. Һәм шул ук вакытта Татарстанның дәүләт теле буларак аларның татар теле дәресләре дә бара иде. Алар татар телендә укыйлар иде. Анда бит проблемалар булмаган. Алар уку процессын чуваш телендә алып баралар, үз туган телләрендә өйрәнәләр. Россиянең дәүләт теле буларак рус телендә өйрәнәләр һәм Татарстанның дәүләт теле буларак татар телендә өйрәнәләр. Менә хәзер мәктәпләрдә ата-аналар җыелышлары узды, ата-аналар нинди уку планын сайлый ала һәм нәрсә киңәшелдерә идегез? Нинди уку планнары бар? Федераль дәүләт стандартларына караган чагында безнең 4 төрле уку планы бар. Беренче төр, икенче төр, өченче төр, дүртенче төр дип әйтик инде без аны, әйеме? Ләкин иң алдан уку планнарын мәгариф турындагы законга нигезләнеп, 12-нче маддәсенә, 28-нче маддәсенә нигезләнеп, уку йорты үзе кабул итә һәм үзе аны раслый да. Бернинди дә ата-аналар теләге, ата-аналар таләбе буенча түгел. Уку йорты уку планын үзе кабул итә һәм үзе раслый. Бетте. Менә соңгы арада прокуратура тикшерүләре алып барыла бит инде, әйеме? Бу прокуратура тикшерүләренең мин законлы булуына шикләрем шундый зур. Алар нинди нәрсәгә нигезләнеп, мәктәп администрациясына уку планын әти-әниләр таләбенә карап төзергә һәм ата-аналар таләбенә карап расларга кушалар. Бу бер җирдә дә күрелгән әйбер түгел. Россия Федерациясының мәгариф турындагы законы бар. Шул ук ФГОСлар бар. Прокуратура хезмәткәрләре аны укып чыктылар микән соң? Мәгариф турындагы закон ул тора безнең каядыр 146-147 биттән, әйеме? Аның әле комментарийлары да бар. Комментарийларында да укып өйрәнергә була әле. ФГОС үзе шулай ук каядыр 600-500 биттән торган документ, ул бик узын әйбер ул. Аны ишенә кирип укырга кирәк. Бер мәктәп директоры белән сөйләштек. Һәм ул әйтә: "Менә килделәр прокуратурадан, ФГОС әйдә тикшерделәр, башлангычларын тикшерделәр, урта классларын тикшерделәр, әйеме? 8-9га җиттеләр ди. Ә нишләп кая монда ФГОС? 8-нче, 9-нче, 10-нче, 11-нче классларда ФГОС юк әле. ФГОС 2009 елда кабул ителде, 2009 елда кертелде һәм ул әкренләп мәктәпкә кирип бара. Безнең хәзер мәктәптә укый торган балалар 1-нче класстан 7-нче класска кадәр ФГОСка нигезләнеп укыйлар. 8-нче, 9-нче, 10-нче, 11-нче класска ФГОС кирмәгән әле. Әгәр прокурорларның таләпләре уку планын ФГОС буенча эшләү, ФГОСка туры китерү икән, мәктәпләр безнең үзгәртергә тиеш булалар 1-нче класстан 7-нче класска кадәр булган уку планын. 8, 9, 11-гә алар кагыламыйлар, кагылырга тиеш түгелләр. Ул ничек булса, шулай калырга тиеш була. Һәм әгәренки инде безнең әти-әниләргә уку планын төзү хукукы бирелгән икән, бу очракта әйттек 4 төрле уку планы дип.
беренче һәм икенче уку планнарында гомумән Россия халыклары телләренә урын юк. Беренче вариант ул 5 көн укый торган мәктәпләр өчен. Безнең республикада мәктәп уставларына карасаң, 5 көн укый торган мәктәпләр юк. Алар бөтенесе дә 6 көнлек укуга нигезләнгән. Әгәр мәктәп беренче уку планына күчәргә тели икән, ул үзенең уставын үзгәртергә тиеш була. Һәм уставын үзенең учредителе тарафыннан раслатырга тиеш була. Безнең мәктәпләрнең оештыручылары, учредительләре дип әйтгәндә, ул муниципалитетлар. Әйтик, мәсәлән, Казанда 180 мәктәп бар, яме? Ул мәктәпләрнең бөтенесенең дә учредителе Казан шәһәренең башкарма комитеты булып тора. Әйтик, мәсәлән, Тәтеш районының мәктәпләре. Аның мәктәпләренең оештыручысы шулай ук Тәтеш район муниципаль районы булып тора. Монда беренче планга күчү өчен гомумән мәктәпне киредән сүтеп җыярга кирәк. Беренче план ул безгә бармый, ул бары тик рус телле регионнар өчен генә, аларга гына хас дип әйтикме соң инде, гомумән анда туган телләргә урын юк, башка телләргә. Икенче планда шулай ук. Икенче планның инвариатив өлеше дип әйтик без аны, анда шулай ук татар теленә урын юк, туган телләргә урын юк берсенә дә. Өченче план буенча туган телне 3 сәгать укырга мөмкин. Дүртенче план ул безнең укыту урыс булмаган телләрдә алып барыла торган мәктәпләр өчен. Анда туган теленең күләме рус теленә караганда күбрәк. Һәм 5нче төр план бар дип әйтәләр. Ансы инде шулай ук укыту башка телләрдә алып барыла торган мәктәпләргә кагыла инде, шулай ук туган телләрдә алып барыла торган. 2009 елга ФГОСта 4 уку планы, шуның бары тик 3нче һәм 4нчесендә генә туган телгә урын бар. Факультатив итеп өйрәнергә була 2нче планда һәм 3нче планда өйрәнергә була факультатив итеп. 3нче план буенча димәк 3 дәрес. Әйе. 4нче план буенча инде без укытылабыз, менә ничек укыткан булсак шулай. Ләкин ул безнең Татарстандагы урыс мәктәпләренә бармый. Чөнки аларда рус теле барыбер әйтәләр бит инде федераль ниләргә туры тиңләштерелергә тиеш дип. Федераль стандартларга тиңләштерелергә тиеш дип әйтәләр шуның өчен. Ләкин шунысы да кызык. Безнең бит вице-премьер Голодец име? Ул сөйләгәндә, менә безнең балалар мәктәптә 1340 дәрес сәгать укыйлар, укып чыгалар, шуңа карамастан да рус телен алар белмиләр. Монда сәгатьләр санын арттырырга түгел, методикаларын үзгәртергә кирәктер дип. Безнең рус телле ата-аналарның бит инде иң контраргумент булып тора татар телен өйрәтмәс өчен методикалар начар дип. Методикалар татар теленеке генә түгел, ул мәктәптә нинди предметка карама, бөтенесенең дә мактанырлык дип әйтмәс идем мин. Хәзер бит ата-аналарда да шундый теге фикерләр ишетергә туры килә, татар телен өйрәнер, бер-берсе өндәүләр нәрсә әйтергез, дияләргә алар укулан сайлаганда нәрсә, әгәр дә аларга сайлау мөмкинлеге бирелсә, нәрсәгә игътибар бирергә тиеш. Мин бу бер аша бер уздым инде. Үземнең улым 1нче класска кергән вакытта мәктәптә татар телле класс ачып булмас дип йөргән идем. Анда безнең урыс әниләренә караганда татар әниләре ныграк күтәрелеп чыкты. Нәрсәгә безгә татар теле дип. Без өйдә сөйләшәбез бит инде диделәр. Әгәр бала татар телендә укымый икән, әгәр бала мәктәптә 12 сәгать, 13 сәгать вакытын урысча аралашып үткәрә икән, ул русча фикерли башлаячак. Ул урыс телендә уйлый башлаячак. Без өйдә татарча сөйләшәбез бит инде. Без өйдә татарча аралашабыз,
безгә татар телендә укырга кирәк түгел дигән фикер, шундый ялгыш фикер. Әгәр бала русча уйлап, русча фикерләп, тормыш алып бара икән киләчәктә, ул үзенең балалары белән татарча сөйләшә алмаячак. Аның үз балалары белән татарча сөйләшүе әнике, әтике диюгә генә әйләнеп калачак. Кызым, улым дип әйтә белер ул, тор, утыр дип әйтә белер ул, әйдә ашарга чыгабыз дип әйтә белер. Ул татарча фикерләй алмаячак. Аның балалары инде, алар гомумән дә рус булачаклар, ассимиляциягә бирешә торган булачаклар. Бирешә торган гына булмаячаклар, ассимиляциягә бирешәчәкләр алар. Һәм менә бу бүген миңа татар теле кирәкми, мин татарча өйдә дә сөйләшәм, мин татар концертларына йөрим дип әйткән ханым үзе үлеп киткәч, дуга кылырлык, татарча әйттереп аш мәҗлесләре уздырырлык оныклары булмаячак инде аның. Кабат узатынларга әйләнеп кайтсак, димәк, мәктәпкә килеп, ата-аналар белән без барабыз да, әйдәгез әле 5 көнлек атнага күчәбез, җайлы була, бер көн барып йөрисез, мәктәпкә дип уйлаулары ул дөрес. Дөрес әйбер түгел ул. Дөрес әйбер түгел. Чөнки мәктәпләрнең уставлары буенча, беренчедән Татарстанда 6 көнлек уку атнасы. Икенчедән Татарстан Республикасының Конституциясы буенча Татарстанда 2 дәүләт теле. Һәм әлеге дә баягы телләр турындагы законның 9-нчы маддәсе, Татарстанның мәгариф турындагы законның 8-нчы маддәсе нигезендә Татарстанда дәүләт телләре тигез күләмдә алып барыла, тигез күләмдә укытыла. Һәм беренче яки икенче планга, гариза язырга бара икән ата-ана, ул автомат рәвештә Татарстан законнарына каршы чыга булып чыга. Һәм тагын бер шундый фикер бар бит инде, әйдәгез теге бала татар теле белән үзен азапламасын, әйтик, менә икенче планны сөйләсен дип, менә шушы рәвешчә барган ата-аналар менә нинди авырлыкка очрарга мөмкин? Татар теле урынына алар нәрсә укырга тиеш булачак? Татар теле урынына алар укырга мөмкин, кайсы мәктәп нәрсә сайлый бит әле, анысы да бар. Бик күп мәктәпләрдә әлеге 3 сәгать родной язык өчен программалар төзелмәгән. Алар ул программаларын төзиләр генә. Социаль челтәрләрдәге сүзләргә карасаң, кайсыдыр мәктәп анда старославянская письменностьны сайлап ала, кайсы бер мәктәп краеведениены сайлап ала, кайсы бер мәктәпләр риториканы сайлап ала. Нәрсә генә булмасын, бу моңа кадәр атнасына 6 сәгать укыган, атнасына 8 сәгать укыган рус теле дәресе булмаячак. Чөнки әгәр кеше татар балалары да, урыс балалары да дип әйтик инде бу очракта име, теге 2 сәгать родной языкны исәпкә алып, кемдер сайлый татар теленә китә, кемдер сайлый урыс теленә китә. Мәктәпкә рус телен Россия Федерациясының дәүләт теле буларак дип әйтик, расланган программасы бар. 10 елга бүленгән сәгатьләре бар. Шул сәгатьләрдән чыгып эшләнгән айлык планнары, атналык планнары бар. Укытучылар бу планнардан бер кая да китмиләр. Алар балаларны шушы планнар буенча, шушы программалар буенча укыталар. Әгәр теге 2 сәгать родной языкны шушы план буенча укыта башлыйлар икән, аларның сәгатьләре буталышып бетәчәк. Мәктәп администрациялар үзләре дә әйтә, без бу 2 сәгатьтә, 3 сәгатьтә родной русскийда нәрсә укытасыбызны белмибез әле диләр. Ләкин бу государственный русский булмый инде, башка төрле әйбер була. Анда алар җөмләдә тикшереп утырмаячаклар, анда алар морфологик анализларда ясап утырмаячаклар, анда алар орфограммаларда өйрәнмәячәкләр. Бәлки әйбәтрәк тә булыр. Фольклор өйрәнерләр бәлки. Алайса теге татарстан укуында тормыш җайлана дип уйлаучы ата-аналар тормышлары кисәк кенә җайланып китми, татар теле укудан баш тартты. Җайланып китә алмый. Инде без 11 сәгать рус теле укып нәрсә эшләячәкбез дип кайгыручылар да барлыкка килде. Шул ук комитет русскоязычных родителей дигән ВКонтакте төркеменең битләрендә дә.
Hemen tağım bir soru ne hazır bekinde okutuşçuların da böyle bir şeyler mektep direktörlerinde bizge işler verdik nindi adımlar alar işliyorlar hem nerede işleseler bu dürüst olur sanırsınız. Нәрсә дип әйтим инде? Бу хакта алданрак уйларга кирәк иде. Килде прокурор тикшерү мәктәпкә. Мәктәпне тикшерделәр һәм яздылар представление, име? Представление татарча күрсәтмә була бугай. Йөкләмәсе поручение була бугай, име? Һәм алар язып киттеләр күрсәтмәләр, документлар, нәрсә эшләргә, ничек иттереп мәктәп директорлары үзләренең гөнаһларын юарга тиеш. Ничек итеп үзгәртергә тиеш. Әлеге предписаниене үтәү өчен вакыт бирелде. Кемгәдер 1 ай бирелде, кемгәдер 2 ай, кемгәдер 1 атна, кемгәдер 10 көн бирелде, име? Менә бу предписаниене үтәмәсәң, мәктәп директорлары җаваплылыкка тартыла. Россиянең административ хукук бузулар кодексы буенча, анда 19.5 маддә бар. За неисполнение предписания дип атала инде. Шуның буенча алар җавапка тартыла. Аларга тагын бер кат, алар өстеннән бер кетмә төзеләр, штраф салырга мөмкиннәр. Эшеннән алуны сорарга мөмкиннәр. Директорларыбыз безнең нәрсә эшләде? Алар безнең учебный планнарны үзгәртергә чаптылар. Алай итәргә кирәк түгел инде. Әлеге предписанияларны шикаят итәргә кирәк иде судка. Шул гына. Судка шикаят итәсең икән, син үзеңнең кабул ителгән программаң буенча, кабул ителгән уку планың буенча рәхәтләнеп эшлисең. Суд карар чыгарганча. Суд ул карарны кайчан чыгара? Ярты елдан чыгарамы уланы? Бер уку елыннан чыгарамы? Һәм уланы кем файдасына чыгара? Татар теле укытучылары, аларга хәзер уведомлениелар бирелә башлады. Уведомление белән танышасың, аны аласың һәм эштән җибәрүләренә ризалык бирмәскә кирәк. Бу очракта укытучыга эштән кыскартылгандагы пособие түләнә, уртача хезмәт хакы күләмендә була инде ул безнең 2 ай буена, име? Әгәр риза булып эштән үз теләгең белән китәргә гариза язасың икән, ул вакытта бер ничек тә сакланмаган, үзе киткән булып тора. Һәм шулай ук судка мөрәҗәгать итәргә, укытучыларга да. Безнең инде социаль челтәрләрдә дә, массакүлә мәгълүмат чараларында да таралып өлгерде бит инде. Адвокатлар бар, аларны якларга әзерләр. Үзеңнең кем икәнлегеңне, ничәнче мәктәптә укытканлыгыңны әйтеп мөрәҗәгать итәргә генә кирәк. Менә шул ук Павел Шмаков бар, име, Солнце мәктәбенең директоры. Аңа бит бер кем дә әйтмәгән. Ул прокуратурага каршы чыккан, үзе судка киткән. Һәм тагын әйтәбез инде, татар кешесе булмаса да дип әйтергә, име? Ул үзенең укытучыларның хукукларын яклау өчен шулай эшләгән. Төрле укытучылар бар, төрле мәктәп директорлары бар. Һәм мәктәптә укучы балаларыбыз булар, әйтсәгез, татар теле дәресләрен укытуга нинди дә булса сезнең дәгъвалар бар идеме моңарчы? Менә төп дәгъваларның берсе итеп китерелә бит инде татар теле методикасының бик катлаулы булуы. Ул да өстен дә шулаймы, әллә инде әйткәнчә методика шулай катлаулы булырга мөмкинме? Рус теле. Мин методикада нәрсә дип әйтим инде? Әгәр урыс телле кеше булсам, әгәр минем балаларым татарча белми торган булсалар, бәлки мин дә зарланган булыр идем. Һәм бу очракта мин үземнең оппонентларыма ышану ягын карыйм. Чөнки әйтик, без инглиз теленнән дәрес хәзерлибез. Инглиз теле китабы башыннан ахырына хәтлек инглиз телендә язылган, анда русча сүзләр юк. Без словарьлар белән утырабыз, интернетка кереп произношениене тыңлыйбыз, диктантлар язабыз, шулай итеп дәресне хәзерлибез. Ул предмет бар, безгә аннан билге куела, без аны эшлибез. Һәм мин бу вакытта үземне рус телле әтиянинең урынына куеп карый алам. Аның баласы мәктәптән кайта, аның кулында татар теле китабы, анда бөтен нәрсә татарча язылган. Татар теле китабында башкача языла алмый бит инде ул. Әгәр татар теле китабында русча язылган булса, упражнениелар анда, биремнәр бөтенесе дә. Ул бит инде татар теле китабы булмый ул вакытта. Һәм мин бу әниләрнең, әтиләрнең моңзарларын аңлыйм. Алар аңламыйлар аны. Алар үз балаларына дәрес хәзерләргә ярдәм итә алмыйлар.
математикадан да, физикадан да, географиядан да, тағы нинди фәннәр бар әле безнең. Химиядан да. Интернетка керәсең, үй эшен эзләп аласың. Әйтик, мәсәлән, математикадан бирелгән сиңа 495-нче көнеге Mail.ru-га керәсең, ответ Mail.ru дигән яки башка төрле сайтларга яме. Шушының шишелешендә җавабын да эзләп ала аласың. Һәм балага рәхәтләнеп шуның буенча әмма шуны күчер яки мәш шуның буенча эшлә дип үзең аңлата аласың. Татар теленнән андай әйберләр юк. Бу әтиянең ялкаулыгы беренчедән. Алар үз балаларына дәрс хәзерләргә ярдәм итә алмыйлар. Һәм шуңа күрә гасабиланалар. Ул яктан мин методикларга бәйләнмәс идем. Мин укытучыларга гына бәйләнә алам. Татар теле укытучыларына. Менә бүген мин аларны яклыйм, алар өчен йөрәгем яна. Татар телен мәктәптән чыгармаска кирәк дип тартышабыз бит инде, әйеме? Татар теле укытучыларының төрлесе бар. Татар теле укытучыларының сәгать үткәрү өчен генә мәктәпкә барганы бар. Татар теле укытучыларының укучыларының җиннәре сөймәгәннәре бар. Тагын керәм инде буларга дигән. Алар аңгыралар бит дигәне бар. Укытучы икәнсең, син аларны акыллы итәргә, син аларны яхшырак якка үзгәртергә тырыш инде. Әгәр балалар синең өчен аңгыра икән, анда эшләргә кирәкмидер бәлки. Төрлеләре бар. Бу әйбер мәктәп программасына кермәгәнник, мин аны укыйм әле дигәннәре бар. Яңа әдәби әсәрләр турында, яки анда яңа булмаган әдәби әсәрләр турында, әйтик, Гаяз Исхакыйның кайсы бер әсәрләре, Фәнис Яруллинның кайсы бер романнары турында сүз чыга икән. Ул мәктәп программасында юк, укымадым мин аны дип торалар. Әгәр син татар теле һәм әдәбият укытучы икәнсең, син үзеңнең күз аллавыңны киңәйт инде. Безнең бит төрле укытучылар бар. Менә безнең укытучылар куелып калыр хәзер. Әйе, дәресләрне кыскартырлар. Кемнәр калырмы икән? Шулары калырмы икән? Или үзенең фәненә башы аягы белән гашык булган укытучылар калырмы икән? Безнең үзгәреш сыйфат ягына булырмы икән? Әллә әйбәт укытучыларны туздырып, аларны куып чыгарып бетерерләрме икән? Анысы да бар. Дәрестә иң зур урынны укытучы алып тора, миңа калса. Әйтик, шул ук не бар ич әле? Валентин Николаевич бар, әйме, Максимов. Татар теле укыта. Әле бер көнне сөйләшеп торабыз, 39-нчы мәктәптән дия, танышларым шалтыратты дия. Анда урыс исем фамилиялы бер укытучы бар икән, шуның дәресләре бик әйбәт икән дип әйтеп сөйләшәләр, ди әтиянеләр үзара. Ул үзенең дәресләрен алып бара. Сәлам дәреслеге буенча да алып бара ул. Татарча да яхшы бел дәреслеге буенча да алып бара ул, үз дәресләрен. Ләкин китапта нәрсә язылган, шулай иттереп түгел. Аның үз методикасы бар. Ул уеннар белән, сөйләм калыплары белән әңгәмәләр оештырып алып бара. Аның дәресендә бөтен бала да катнаша. Ул алар белән диалоглар төзи. Әйтик, мәсәлән, мин бер дәресен тыңларга бардым аның 1-нче класслар белән. Алар анда кибет уйнадылар. Бала-чагалар үзләре сорый. Кибет уйныйбызмы дип. Бу 1-нче класс балалары 2 ай дәрес укыган балалар. Укытучы дәрестән чыгып китеп бара, балалар бөтенесе артыннан йөгереп килеп рәхмәт дип кычкыралар. Күз алдына китерәсезме? Коридорга чыгып киткәчтен инде бер бала килеп артыннан кочаклап ала. Укытучыны яратмасалар, аның дәресенә мөнәсәбәт әйбәт була алмый. Әгәр укытучыны яратасың икән, син фәнен дә яратасың, дәресен дә яратасың. 1-2 көнлек бер туташ белән сөйләшергә туры килде. Казанның татар гимназиясын тәмамлаган. Татар төрек лицее иде инде ул безнең 149-нчы дип әйтик. Үзенең татар теле укытучысы турында шундый иттереп сөйли, ул нацист иде дип әйтә. Демәк, укытучы бу балаларның күңеленә милләткә мәхәббәтне җиткереп бетерә алмаган. Ниндидер каршылыкка очраган була бит инде. Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар информ мәгълүмат агентлыгы.